Шираттағы яңалық китап сөйшілер иқтибарына эфирда китап аштым сахифасы. Яңа китаплар белән сезне мин Ләлә Зайнуллина таныштырам. Быел сугыш башлануга 80 ел тулды. Юбилейы кайгылы, әмма Данир Закировның Пермь татарлары ватан өчен сугышларда дип аталган китабын тәкъдим итү күңелләргә шатлыклы вакыйга буларак кирип калды. Яңа китап күптән түгел Татар конгрессында тәкъдим ителде. Моңа кадәр дә Пермь татарларының төбәкне үстерүгә керткән өлешләре, сугыш чорын кичергән буын турында 20дән артык китап бастырылган иде. Бу китап 120 татарның батырлыгын тасвирлый. Әлеге китапны танытуга багышланган чарада Бийек Ватан сугышы ветераны Александр Малов, Хәрби дан клубы ассоциациясе рәисе Михаил Черепанов һәм тарихи юнәлештә эзләнүләр алып баручы галимнәр катнашты. Biz her vakit bütün yerde күрсәтергә тиеш татарның роле. Нинди нәрсә булсын, бу хәрбиме, бу эштәме, бу тарихтамы, бу авылдамы, бу шәһәрдәме татарның ролен күрсәтергә. Чөнки татар икенче милләт буларак Россиядә үзен һәр вакыт күрсәтеп торырга тиеш, үрнәк булып торырга башка милләтләргә, Идел Урал милләтләренә, Кавказ милләтләренә, Сибир милләтләренә. Шуның өчен моны бу эшне эшләп барсак, безнең дөрес. Китапка кергән исемнәр арасында 6 Советлар Союзы герое, 3 мәртәбә Дон ордены белән бүләкләнгән 4 каһарман да бар. Александр Матросовның батырлыгын кабатлаган гранаталар белән фашист танкы астына кергән Захир Шакиров турында белергә мөмкин. Сталинградтан Берлинга барып җиткән бердән-бер татар хатын-кызы Әминә Мусабирова турындагы истәлекләр дә игътибарга лаек. Ул фашист самолетларын прожектор белән яктыртып, аларны бәреп төшерүдә булышкан. Татар халкының геройлыгын күрсәтергә, бөтен татар халкын, аннарсын мин анда яздым. Пермь өлкәсендәге булган татарларның геройлыклары Пермь өлкәсенең, ул Молотов өлкәсе булган инде. Аның керткән өлеше җиңүгә, значит, әйтергә кирәк. Анда бит промышленный район и безнең, значит, Пермь өлкәсе әйтергә кирәк, ул Кузница, вооружений. Тарихчы галим, Татарстан фәннәр академиясе академигы Индус Тахиров яңа китапны югары бәяләп, авторына Татарстанның мактаулы исемен бирергә кирәк дигән фикер әйтте. Бу татар тарихы бу. Чөнки мондагы кешеләрнең күбесе хәтере юк. Ләкин хәтер, халык хәтере менә монда менә. Халык хәтере, шушы хәтерне безгә һич шексез саклау әлбәттә кирәк. Индус Тахиров билгеләп үткәнчә, китап авторы тарихчы түгел, техник фәннәр докторы. Шулай булса да, әлеге китап бәһаләп бетергесез әһәмияткә ия. Әдәби кафеда безнең Мирас журналы мөхәррире, язучы шагыйрь Ләбиб Лиронның Мәхәббәтнең канат җиле исемле яңа китабы тәкъдим ителде. Әлеге басма Татарстан китап нәшриятендә 1200 дәнә белән чыкты. Китапка шагыйрьнең төрле елларда иҗат иткән шигырьләре һәм поэмалары туплап бирелгән. Һәрбер каләм әһле берничә әдәби жанрда иҗат итәргә мөмкин. Бу шәшелү түгел, әмма ләкин бер шарт бар. Яки бу язучы һәрбер әдәби жанрларда да үзенең сайлап алынган тел үслүбен, үзенең биеклеген сакларга тиеш. Поэзиядә Ләбиб Лирон чын мәгънәсендә татар шагыйре икәнлекне раслаган кеше. Бу татар поэзиясе антологиясының 2 томлыгы Кулгалинең шигырьләре белән башлана. Ләбиб Лиронның иң яшь шагыйрь Ләбиб Лиронның шигыре белән тәмамлана. Ләбиб белән инде тагы без бу проект уйлап ятабыз. Моны Лиза кебек сырлы ханым кергәнгә мәллә төшемә. Кинәт кенә Париж дип син килдең дә төштең исемә. Аның кагылмаган шәхесе юк. Ул яки пародия белән, яки мәкалә белән, яки җентекле иҗат юлына бәяләр бирде. Шәшелми. Ләбиб шәшелми. Ул талантын шәшә. Канатлы иҗат бик күп мәгънәсе янда. Анда канатта нәрсә генә булмый. Ләбиб Лиронның канатына аның сатирасы да, юморы да, һәм прозасы да, поэзиясы да керә, һәм бигрәк тә менә шул соңгы елларда язган лирик шигырьләре.
Ләбиб Леронның шигырьләре рус теленә дә тәрҗемә ителгән. Китап безнең иң зур хәзинәбез. Исән, имин булыйк.